Шушы көннәрдә Мәскәү шәһәрендә илебезнең иң мөһим әдәби вакыйгасы 8-нче Красная площадь дип исемләнгән китап фестивале узды. Безнең өчен шунысы куанычлы. Татарстан китап нәшрияты да әлеге зур фестивальдә катнашты. Катнашып кына калмыйча, берничә номинациядә җиңү яулады. Бу турыда тулырак студиябыз кунагы Татарстан китап нәшрияты генераль директоры Илдар Сәгъдәтшин сөйләр. Илдар әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез. Менә бит, нинди зур фестивальдә җиңү белән кайткансыз икән. Шулай без бу фестивальнең инде 15-нче елдан башланып эшләп килүенә карамастан, ел сайын нинди дә булса җиңү яулап кайтабыз. Менә исеменә күрә җисеме Красная площадь дип атала икән, әлдә чыннан да Мәскәүнең Кызыл мәйданында булдыгызмы? Чыннан да шунда, Кызыл мәйданда ел сайын июнь айында була торган бу күргәзмәдә беренче елны 15-нче елда хәтта безнең илебезнең президенты Путин да килгәне, ул безнең китаплар белән танышып, мин аңа ул вакытта Шүрәле китабын да бүләк итеп җибәргән. Аннары Медведевның да килгәне булды. Бүтән сәяси зур җитәкчеләр бу китап күргәзмәсе белән танышып торалар. Һәм чыннан да бу безнең Россия күләмендә китап менә шундый күргәзмәләр арасында бу беренче урында тора торган зур фестиваль, әйеме? Шулай. Һәм Татарстан китап нәшрияты нинди китаплар тәкъдим итте әлеге фестивальдә? Без инде берничә тонна китап алып барып, аларны сатып кайттык. Без Мәскәүдә яшәүче безнең милләттәшләребез, алар бу фестивальне ел дәвамында көтеп, безгә хатлар язып, шалтыратып, качан киләсез, теге яки бу китапны сорап торалар. Һәм инде бу юлы без 300-дән артык исемдә китаплар алып барганбыз һәм иң күп сатылган китапларыбыз арасында менә бүген бирегә алып килгән китаплар, ул да булса балалар өчен китаплар, яшерен батырын түгел, иң күп сатыла торган Россия күләмендә иң күп сатыла торган китаплар ул чыннан да балалар китаплары. Менә шулар арасында безнең Татарстаныбызда эшләп килгән татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә менә җитештерелгән шушы балалар өчен энциклопедиялар, алар иң теләктәш, иң сатылган китаплар булып чыкты инде менә шу күргәзмә вакытында да. Тагын шушы форсаттан файдаланып, әле шуны да әйтәсем килә, безнең комиссиябызның рәисе Марат Готович Әхмәтовның бүген туган көне һәм әйдәгез әле бергәләп аны бу туган көне белән котлап, киләчәктә дә шулай ук уңышлар дәвам итәрлек теләктә калыйк. Марат Готов Әхмәтовны Татарстан дәүләт телевидениесе исеменнән чын күңелдән гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Аңа әлбәттә озын гомер, нык сәламәтлек һәм әлбәттә инде эшендә зурдан-зур уңышлар телибез. Чынлап та бик күп китаплар, менә безнең студиябыз хәтта мөгъҗизалар кырын хәтерләтә дисәк тә бер дә ялгыш булмас. Бик күп китаплар, сез әйтеп уздыгыз. Тагын нинди китаплар кызыксыну уятты? Инде менә җиңүчеләр арасында бу ел сайын уза торган күргәзмәдә инде 500-дән артык нәшрият үз китапларын тәкъдим итеп, менә шушы конкурска тәкъдим итәләр. Шушы китаплар, шушы нәшриятлар арасында безнең 3 китабыбыз җиңүгә лаек булуы. Ул инде безнең милләтебезнең дә җиңүе, безнең Татарстан китап нәшриятының да Татарстанның зур җиңүе дип кабул итәбез без. Ул да булса менә безнең татар китабының тарихы турында Вагапова, Фирая Вагаповның китабы. Безнең Венера Абдулловна Якупова бу Казанский ведомостеның баш редакторы 24 әңгәмәдән торган китабы җиңде һәм ел китабы инде иң яхшы китаплардан иң зур бүләк, иң зур бу иң диплом, иң дәрәҗәләргә бу ул да булса менә татарлар ничек урта гасырларда ничек яшәгәне турында китап. Һәм дә инде шул ук вакытта әйткәнемчә, без 300-дән артык китап алып барып 300-дән артык исемдә аларның һәрберсе диярлек үз хуҗасын тапты. Бик яхшы. Әлбәттә, мондый фестивальләр ул әле тәҗрибә белән алмашу урыны да әйе. Һәм менә сез үзегез өчен нинди тәҗрибә алдыгыз? Әлбәттә, инде сез башка нәшрият йортлары белән дә сөйләшкәнсездер. Менә аларда хәлләр ничегрәк икән? Бу чынлап та бу фестиваль кысаларында төрле
очрашулар, типографиялар белән аралашу, нәшриятләр бер-берсе белән аралашалар. Без бер-беребездән тәҗрибә туплыйбыз. Кем ниндирәк китаплар чыгарган, менә ел дәвамында нинди яңалыклар бар, бер-беребез белән кайбер нәшрият җитәкчеләре белән бер елга бер тапкыр шунда гына очрашабыз һәм без нәрсә җитештердек, нинди китаплар бездә чыккан, алар безнең тәҗрибәне өйрәнәләр, без аларныкын һәм бу киләчәктә дә эшне югары дәрәҗәдә дәвам итәргә мөмкинлек бирә торган чара. Татарстан китап нәшрияттының бер гасырдан артык инде тәҗрибәсе бар. Елына сез 200-дән артык 200 дана китап. 200 исемдә инде. 200 исемдә. Гомуми тиражы 500 меңгә кадәр җитә. 500 меңгә якын. Әмма менә 60-нчы елларда ул тиражлар шактый күбрәк табылган. Булай 100-дән артык ел эчендә без 500 миллионнан артык китап җитештергән оешма. Татарстанда һәм Казанда элекке вакытлардан алып, ул Казаныбыз безнең башкалабыз, ул типографияның нәкъ менә үзәге булып торган, без башка Совет республикалар өчен дәреслекләр җитештерә торган типографиялар бөтенсе Казанда урнашкан булган. Һәм менә шушы бай тәҗрибәне без тагын да киләчәктә дә дәвам итәргә тырышабыз. Аннан соң әле менә без сезнең белән тапшыруга кергәнче сөйләшеп тә торган идек. Менә шушы энциклопедияларны әле тагын да яхшырту өстендә эшлисез икән, әйеме шул хакта да сөйләп китик тамашачыларыбыздан. Эш шактый дәвамлы. Без узган елны балалар бакчалары өчен менә 5 исемдә шундый энциклопедияларны эшләгән булсак, бу юлы инде бу энциклопедиялар алар мәктәпләргә таратыла торган энциклопедиялар, менә инде һәр таратылып бетеп килә. Инде киләсе елларга инде шушы проектны дәвам итеп, Алла бирсә, комиссиябыз безне ташламас дигән өметтә тора. Шушы энциклопедияларны тагын региональ компонент белән дә байыту планы тора безнең алда. Ул да булса, мәсәлән, менә авиация китабын чыгарып карадык. Менә анда күп кенә самолетлар, күп кенә вертолетлар, бала өчен кызыклы мәгълүмат тупланган. Әмма ләкин менә безнең Белый лебедь дип әйтәләр инде, аккош, безнең Ту-160 самолеты турында мәгълүмат юк. Мен шушы мәгълүматны бу энциклопедиягә өстәрим. Яки башка менә гаҗәеп хайван. Бу хайваннар, жирафлар, бегемотлар турында мәгълүмат бар. Менә бездә Татарстанга гына хас, Татарстанда яшәүче хайваннар турында да мәгълүмат өстәргә мөмкин. Шуңа күрә киләчәктә дә без бу фикерне уйлап эшләргә планлаштырабыз. Димәк, инде һәр теләгән кеше бу китапларны Татарстан китап нәшрияты сайтында онлайн заказ бирү белән дә сатып ала. Безнең кибетләребездә дә сатып алырга мөмкин. Аннары тагын безнең Москолем Татмедиа агентлыгы тарафыннан белән бергә эшләнгән проектларыбыз бар. Ул да булса әдәби кафе, әдәби ресторан. Безнең Бауман урамында Совет чорында иң зур китап кибете булган җирдә бүгенге көндә безнең әдәби китап клуб рестораны эшләп килә. Анда да безнең китаплар белән танышып, андан сатып алырга мөмкинлек бар. Инде сайтка кергәндә, сайтта анда күп кенә китапларның электрон вариантлары бушка да файдаланып, бушка укырга мөмкинлек бирелгән. Менә хәзер инде күңелле җәй чоры, рәхәтләнеп Татарстан китап нәшрияты нәшр иткән китапларны аласың да, кәһвә аласың һәм рәхәтләнеп берәр паркка яисә инде безнең бик матур урыннар бар шәһәребездә, барып утырасың да рәхәтләнеп китап укыйсың. Моннан да ләззәтлерәк нәрсә бар микән? Тагын да ләззәтлерәк нәрсә бар. Ул да булса безнең сайтта аудио китаплар 770 сәгатьтән артык аудио китапларыбыз иленгән. Бушлай аны күчереп алырга мөмкин. Һәм инде паркта гына түгел, савыт-саба җуганда, эш вакытындамы, машинада баргандамы, теләсә кайсы вакытта безнең татар әдәбияты белән шушы аудио китаплар файдасында танышырга мөмкин. Бик зур рәхмәт. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, Илдар әфәнде, әлбәттә инде Татарстан китап нәшриятына тагын да күбрәк җиңүләр телибез. Рәхмәт.